Җәмәгать менә бу җитешмәүсезлегендә ул авырлыклар, тормыш авырлыклары, менә бу безнең вакытыбыз юк иде аларны разбирать итеп торырга. Вакытыбыз юк иде. Яшәргә кирәк иде. Яшәргә кирәк, иртән торасың, ятрак эшкә барырга кирәк. Һәрберебез инде хатыным инде эшләде заводта, монда Чаллыга килгәч, инде Чаллыга без 76 елда гына килдек. Инде озак торган 3 бала бар инде безнең монда килгән вакытта. Шуның өчен инде төрле эшләрдә эшләргә туры килде. Миңа да инде taş da attım, burada buradım, şoförde bulup işledim. 30 yıl militsiyede işledim. Ben bu militsiyede işleyen vakit aileki de bayağı stoller bulup işlep yürüdüreyim. Şu vakitte indi armiyadan kaytkanda partiyaya kirip kaytkanayım. Горкомга шакырдылар да Лениногорский милициясына 20 единица штаб берелер. Шунда 3 елга барасың диләр. Ул 3 ел 30 елга әйләнде. 30 елга мөритеп. Нашлайтыр. Менә бу инде көне-төне чынлап торып та төннәрендә тревога, кайда булса нәрсәдә булса булган күтәрәләр дитәләр. Хаҗи әйтәдер инде. Эй ди, ул соңгыдан инде ул вакытта әйтмидер, соңгыдан әйтәдер инде соңгы вакытларда. Шул вакытларда ди торып ди сүгенмичә дә чыгып китәдер инде дип нашлайтыр. Менә шулай инде балаларны тәрбияләп үстерү, менә бу әлегә багы һәрберебезнең финансовый үзебезнең һәрбер ни булырга семьяда. Семьяда финансы. Менә бу финансны ир хатыныннан урласа, хатын иреннән урласа, берничектән итеп булмый. Һәрбер нәрсә кенә киңәшеп, менә бу детсадтагы бала шикелле булырга тиеш түгел диде семьяда. Бер бала детсадка барганда, яңа күлмәк киеп, воспитательница, о, карале, ни матур күлмәк алгансың, кайсы салды, әтең алдымы, әнең алдымы? Самана плакала, сама наревела, на что булырга тиеш түгел. Хочу и все булырга тиеш түгел, җәмәгать, на шу әлгедәге план, әйтәбез, дәүләт дидем бит инде, семья, дәүләт булырга тиеш. Аның планы булырга тиеш, аның һәрбер динең инде менә шу министр финансов булырга тиеш, һәрбер снабжениясе булырга тиеш, менә шулай итеп, шушындай бөтен дәүләттән инде органнар бар, бөтенесе булырга тиеш гаиләдә. Менә шулай итеп булса, иншалла, яшәү инде җиңел. Җиңел. Аңлашылдымы бер нәрсә? Күбәй бер аңлашылды. Хәзер инде чынлап та менә бу заманасы да үзгәрәк. Хәтта без үскән вакыттан да бездән соң килгән буыннар белән дә аерма зур. Хәзер бигрәк тә яңа поколение дип әйтгәндә яңа буын, алар туалар да телефонда да яхшы беләләр һәм Кыямәт көне галәмәте булса кирәк, хәзер инде балалар ниләр белән идара итә башлады. Әти әниләр белән. Менә бу сүзне дә әйтеп китәсе килә. Менә шу кирәк дигән әйбер, аннан соң инде бала-чагаларда күзәтелә торган әйбер, ул да булса канәгать булмау кебек. Элек әле без үскәндә генә бер нәрсә алсалар, без аны сөйнә белә идек, кадерләп йөри идек. Хәзер әйбернең кадере юк. Шөкер итмиләр. Теге ул хәтле теге ничек әйтергә балаларда әти әнигә карата хөрмәт кимегәннән кими бара. Менә бу мәсьәләләр ничегрәк? Бала-чагага аңа гел катылык кына кирәкме, яисә йомшаклык та кирәкме? Кнутта да, прянигы да ничегрәк? Менә бу әйберне тормыш тәҗрибәсеннән чыгып, хәзрәт инде аңлатып китсә яхшы булыр. Безнең заманда инде җәмәгать чынлап торып та башка төрлерәк, балалар тәрбияләү башка төрлерәк. Инде менә әйтәм бит, ул тәрбияләү вообще-то ана сөте белән кермәсә, ана сөте белән кермәй. Менә бу аналар өстендә балаларны тәрбияләү, мораль яктан тәрбияләү аналар өстендә вообще-то. Әти-әниләр өстендә инде матди яктан тәрбияләү, матди яктан тәэмин итү, ашату, эшертү, аш итмәү, яланга итмәү. Менә мин инде үземне белә башлаганнан бирле ашыйсым килгәнлегенә беләдем. Армиягә баргач кына тамагым тойды. Менә шулай итеп шуның өчен инде гомерем буена күрдем, балаларым аш булмаса ярар иде. Балаларым аш булмаса, аш булсалар урларга китәләр, кешелек эшенә керешергә мәҗбүр. Менә бит инде эштән кайталар, эштән кайткач инде төнне кайтасың, как правило, нидән эштән һәрберсенең кисәләрен тикшерәдер. Кисәләрен тикшерәм, актарып карыйм. Анда менә бит инде бер заман киттеләр, корал ясап, һәрберсе берсе атып үтергән кешеләр булды безнең монда, белгән кешеләр хәтерлиләрдер, диде дуел ясап атып үзләре самматлар белән эшләтеп, шуларны нитереп карап инде менә шулай. Ну, авторитет булырга тиеш. Авторитет менә хаҗия инде әйтәдер, менә мин ди синең белән куркытып торам балаларны. Әтигезгә әйтәм дип әйтеп ди. Мин инде кыррак булганмындыр инде, может быть, шуның өчен инде
Ну, bizde indi bir-birimizle anlaşıp yaşadık. Elhamdülillah bir-birimizin balalarga da ditip, ну, mene bu kompüterler neler yok indi действительно şimdi yaptırıp da biz alar bilen işindiragi ol vakitte terbiyeler için. Hazır mene bitini min onuklarını, vunuşlarını, nelerini koyayım indi vunuklarında. Onların yartı tünlerge hatlı oturarlar. Bizden zamanda indi saat 9 zitti. Şu utlar sündüremiz de yatabız yıklayız. İrten tırdık, öteni biz tırdık, 6'da 7'de turabız. Balalarını dissatka, özümüz işka. Şuşlayı. Hazır вообще-то ауырлыклар, шетенлеклер көп инде. Biz инде мен нелер сезгә үземнең нидән чыгып, шушылай эшләгез дип әйтеп, ни әйтә алмыйм инде. Ниндидер ни бирә алмыйм бер нәрсә дип әйтим. Киңәш бирә алмыйм. Шуның өчен безнең заман белән хәзерге заманны алмаштырырга. Чынлап торып та хәзерге заманда менә бу әле миңа инде хәзрәт шундый хәл дәстәкәшлек дип килүчеләр бар. Балалары 18 yaş tuldu, özü самостоятельный, тегеләй булай дип чыгып китеп, аталарын, аналарын ташлап, бит менә бу дин буенча тәрбияләсәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм 5 төрле йортта рәхмәт фәрештәләр булмас иде. Ата-ананы рәнҗеткән йортта. Алла Тәала Коръән-и Кәримдә әйтә, атагызмы, анагызмы, я булмаса икесе дә сиңа карарга насыйп булса, уф дип әйтеп тә әйтмәгез, авырсынмагыз, карагыз ди Алла Тәала әйтә. İkincisi, tuğanlık jiplerinizden yurtta rahmet ferişteler bulması. Üçüncüsü, haram aşağıdan yurtta rahmet ferişteler bulması. Ondan sonra dördüncüsü, et asırağı. Bu et asırağı тоже bir problemi yaşamalar. Etler hazır yurtlarında asırıyorlar, birine tüyül ikişerini asırıyorlar. Bilmem min şap katamalarga. Onlardan nerse kızık tabalar. Nerse kızık tabalar. Birden ul hayvanı cazalıyorlar. Ul hayvan tutkunda. Ul hava rahatlanıp özünün neyinde yürüye almıyor. Şariat ruhsat ite iş случайда asırarga. Birincisi, eğer de özünün ihatan bilen dursan, ahranı için, saklar için, sakçı için. İkincisi, ahotnik bulsan, ahotıga yardım eder için. Üçüncüsü, indi kütüşü bulsan, kütürge yardım eder için. Etne asırarga ruhsat ite. Et arkasında cennetke kiren hatın kız var. Meşe arkasında cehennemge kiren hatın kız var. Bunlar ne bütünüsü var. Onlarga hayvanlarga indi hayvança korarga digen söz değil. Hayvanlarga da terbiyelerge, aşatırga, aşettirge asırısın iken no ide asırau. Min şunlarga şakkata mende bilmem. No balalar bir kaşında sıralganları bulmadı. Ete asırı, etali geldi, meşalı geldi dip digredi bilay dip. No koşu vakitte eteler indi meşini yaratmagan. Hoşiyam yaratmıdır indi meşini. İde asırıysa kimdir? Meşini yaratmagan hatın irini yaratmayıken dip eteler indi rüstügül. Rüstügül. Şunun için ne şuşlayıp ну, her bir indi her bir случайга не юг конкретный не şikayet. Şablon. Ay конкретный bir нәрсәкә юк инде bir әйтергә менә шулай пример әйтергә юк конкретный bir никән. Anlaşıldı mı öğrenirse? Elhamdülillah, Allah razı olsun Hazretten, Allah razı olsun barımızdan da. Sorular birige sorularınız bolsa, mene Может kimlerdedir soruları var? kızıksındırgan sorularınızı rahim ettiniz. Tamamlaganda tücül ortasına keldim. Men bugün İldar Hazretleri şunday мәгънәле тәртипкә һәм бик иҗади темага туры килеп bizga şunday сөйләм биргән өчен мин аңа Алла рәхмәтләремне белдерәм. Һәм киләчәктә дә Илдар хәзрәт белән аралашып, башка хәзрәтләр дә анда булса бик әйбәт булыр иде. Без шулай алга барып, балаларны ничек тәрбияләргә кирәк икән, минем профессия шундай. Әмма ләкин Müslüman yoluna bargan bağlar, Tatarça сөйләшкән bağlar һәр вакытта да абыстай һәм имам булырга мөмкинлекләре бар. Безнең хәзрәт, сез бу җәмик уңышлар төзелеп бетергә тиеш мәчет. Әмма ләкин татар телендә чак саф мөселман телендә сөйләшкән балалар, алар һәр вакытта да олы уңышларга ирешеп, бу дөньяда матур тормыш төзи алачаклар. Вәләкин әссәлам ва рахмәтуллаһи ва баракатуху. İnşallah очрашып торган насыйп этесин. Amin, amin. Allah razı olsun. Ey, bunda soru var. Reis Hazret'e soru var. Ne sizden ailəniz qoşan İslam dinini kabul etdi. Hem özgərişlər oldu mu mənə İslam dinini kabul etdi? Böyle İslam dinini kaçan kabul etti deyiz mi? Hem özgəriş buldu mu kabul etkeş diye. Kabul etkeş. Nu, dürüsüngün aytkanda cemaat ben İslamsız yaşamadım.
Çünkü soğuş vakitinde soğuş çıkan şakta bana 5 yaş indi. Soğuş çıkan şakta gitti. Annenin indi kolxozda işlegende hala kararı vakiti yok. Günü tünü kolxoz işinde. Ben indi babaylarda kübrak yaşadım. Babaylarda kübrak yaşadım. Baba indi irten turadır, irtengi namazga turadır, malaytır, bas namazga deyip, beni özüm kırığına bastırıp, naşlaytır, indi şu şuttaki partiyada da bulsak da, başka nelerde hükümet işlerinde bulsak da, şulay buluğa karamasın, benim ömrümde iman var idi. Beni unutmadım. Benim de 30 yıl milisiyede yaşadım. Benim bugünkü günde bütününüz olduğunda italam, bir düşmanım da yok. Bir düşmanım da yok. Buna şuşlaytır. Buna ışırgan kişiler birge yaşagan eten, tırmığa oturtanlar da bulganlar, tüylay bulganlar da, bulay bulganlar da, birisi de bana düşman bulup gitmediler, düşman bulup gitmediler. Bütünüz aytalar, sen milisiyadan kim bulup çıktınsın deyip, metem kişi bulup çıktım, kişi bulup çıktım. Şunun için indi, dinge birinci abiyim indi nıgıtıp bastı. Birinci abiyim nıgıtıp bastı. En baştan indi neler urazalar tutatırıyık, yıl sayın indi uraza tutatırıyık, Ramazan ayında. Ondan sonra indi, bana bu hazır neler namazlıklar birimiz yaşam birimiz biz özümüz yaşadık onu abi bilen o namazlıkını zor bir vatmın niyet tapıp şunları nişik koysan neşikaylar yeterge nuşlaytırıp nu indi men indi şınap turup da ışandım din turmuş yeterge jingillik kine biri ağırlık vermeydi din ağırlık vermeydi. Din bir nişik de buna bu işkede karşı kilalmay, işkede kaldırmay, iş namazını kaldırar. İş namazını kaldırar. İş diye ayıp, görer tıklay bulay. Buna indi, hazırki vakitte indi, işlerinde de, işlegen cillerinde de kişilerge şu işleytirip, barga cillerinde, ben indi üzümdeki yaş bilem, tecrübeler de var, neler oturda. Arkadaşın aytınız, eğer ne namaz okurlar, ruhsat etmeler, işte tıklay bulay deyip, betem dürüst değil. Eğer de şınap durup da etseniz, даже uruslar, eteler benim İlyas'ım zavodtaşlı, koy vakitte de untulup gitem, şikayet eder değil. Uruslar kirip ki, ey İlyas, senin namaz vakitten kırdın, namaz şitayet ne bu işte dedi, ayteler değil. Şunun için cemaat iş, ben netken sizin tirikurlarınız bulamın demek tartmam. Siz benim tirikurlarga ermem. Ben şul vakitlarga bana ruhsat ediniz, özüme namaz okurga dep aytıp etseniz işlegen vakitlarinizda bir kimde karşı kiletirgan tugul. Bir kimde karşı kiletirgan. Şunun için bütün mümkünlükler var, bütün neler var. İnşallah naşla. Tabii indi sorular var. Anlaşıldı mı birinizse?